Туймазы районын гына түгел, бөтә Башкортстандың йөҙө ҡашның береһе ул Ҡандракүл. Был һыу яткылыгы, ҙурлығы һәм тәбиғәтенең иҫ-киткес хозурлығы менән элек-электән иғтибарҙы йәлеп иткән. Шуғалыр ҙа боронғо башҡорт ырыуҙары ҙур йыйындарҙы ошо күл янында уҙғарыр булған. Бөгөн тормош проекты Башкортстандың көнбайыш ҡапҡаһы тип дан тотҡан Ҡаңлы ырыу башҡорттары төбәге Туймазы районы Ҡандракүл ауылында. Безнең башҡорт халҡы менә шу таш янында үзләренең йыйын ясап, шушында үзләренең тамғаларын ҡалдырганнар. Һәр халыҡның тарихы булырға тиеш. Һәм тарихның халығы булырға тиеш. Менә шушы юғалмасын. Тарттык, җибәрдек. Мин 3-нче буын осталары. Бәләк чактан 7-нче класстан башладым ҡул эше белән булышып. Туймазы районы Николаевка ауыл биләмәһенә ҡараған Ҡандракүл ауылы балыҡҡа бай, тулы һыуы, матурлығы менән арбаған Ҡандракүл буйында урынлашҡан. Был төбәктә йән-төйәге тарихына, ата-бабаларының кәсептәренә оло ихтирам һаҡлаған кешеләр йәшәй. Безнең башҡорт халҡы менә шу таш янында үзләренең йыйын ясап, шушында үзләренең тамғаларын ҡалдырганнар бит инде. Шушы тарафтан менә быйыл шушындай уй килде инде үзебезнең авыл халҡының кешеләренә. Аларның башлангычы белән алар менә шундай тамға ташы ясап ҡуйдылар. Элек-электән әй буйынан да килгәннәр, башҡа ерҙән дә. Пугачев восстаниесынан соң 7 йыллыҡ польский сугыштан ҡайтҡан чағында патша, әби патша дип әйтәбез, башҡортларны тегендә ҡайтарып ебәрмәгәннәр, мунда тотоп ҡалдырғаннар, башҡортлар берҙән булмаҫындар, тағы баш күтәрмәсен дип, шунан алар мында урнашып ҡалғаннар, основной поток. Элек-электән боронғолары да булған, Гүзәк районы, таулар яғына тикле безнең башҡортлар йәшәгәннәр, оннан күсеп килгәннәр дә бар. Теге яҡта, күлнең теге яғында, бүгенге Кемпинек янында ауыл булған. Ут чығып ярты ауыл янғаштан bu яҡҡа күсеп ултырғаннар. Бүгенге көндә шушы 6-7 ырыу шушы ауылда йәшәйләр. Бәләкәй ауыллар да бар, оло ауыллар да бар. Оло ауылларда менә Ҡандракүл ауылы инде. Монда яҡынса 500-гә яҡын кеше йәшәй. Ауыл боронғо ауыл. Ауыл бүгенге көндә мин белгәннән бирле менә Ҡандракүл ауылы шу күл буйында тора инде. Безнең дә күл буйында тора Ҡандракүл ауылы һәм Ҡандра Төмәке дигән ауыллар. Бу ауыллар урыны күл белән тоташҡан бит инде буларның. Электән халыҡ күл буйына утырырға тырышҡан, ҡайҙа су, ҡайҙа йылға. Күлдә аның кәсе булған, бал тотҡан, шуңа күрә шул бал тотҡан ваҡытта ул йәшәгән монда. Уларның йәшәү рәүеше булған дип әйтергә дә була. Менә әйтеп китәм инде. Улы балыҡ эләксә, ҡармаҡ, ширпатлар, шундан соң менә монсы ҡаза балырға, монсы ҡармаҡ, ағас ҡармаҡ, жирданы буз астынан жүгертеп, шыжым ҡуғаннар. Жирда ситкә китсә бәкетән шуны тартып китерер өсөн мынаулар ҡармаҡ. Булары перде. Жылымны тартып бәкедән чығарған шағында пердәне олға ҡуялар да балыҡ олдан жылым астынан сойға сәп китмәсен, ҡошмасын өсөн. Мынсы ситән, балыҡ ситәне, бәләки ситән шуңа тутырып, олы ситәнне тутырғаннар, олы ситәнне жүгерткәннәр ат белән, бер яш малай белән келәткә шунда бушатып яңадан килгән. 2 тоннадан артык бер шығаруда балыҡ тотолған. Үткәндәрҙе бөгөн менән тоташтырыусы музейҙа Ҡандракүл ауылы уҙаманы ҡомартҡыларҙы тулыландыра. Белгәндәрен балаларға еткерә, балыҡсылыҡ, ағас эштәре буйынса оҫталыҡ дәрестәре ойоштора. Бишек арбас. Бу минем ғорурлығым. Сөнки дигәндә ауылда бер кешедә дә юҡ, музейларда да күргәнем юҡ. Шалғы, тырма, ураҡ, янағыш, барсы да шушы баланы салып, яланға апалар эшкә барганнар сугыш вакытында. Мин уен көлкүсе белән, шыны белән бары бергә инде, әйтәм, немецнең танығын җиңгән арба менә шушы.
Шушы булмаса, біз соғышны жеңіп шыға алмасыйық деп айтам енді. Фактически шулай да енді. Her халықның историясы, тарихы булырга тиеш. Һәм тарихның халыгы булырга тиеш. Менә шушы югалмасын өчен, шушы тарих югалмасын, алдагы буын кешеләре, балалар, безнең оныклар шуны белеп үссеннәр дигән мәгънә белән эшләнде бу. Әтиемнәргә артель, балык артеле барые, балык бригадасы, колхозларга шул балыкны тотышырга үземнең каникулда укудан тыш җәй көне каникул вакытында аларга ярдәм итеп, моторка белән аларның кәмәләрен йөртеп, балыкларын келәткә ташып, шулай итеп үзем акча эшләй торган булдым. Кандракүлдә бик күп матур гаиләләр торалар. Матур итеп өйләр салалар. Бу тырыш авылларның берсе. Авылда бүгенге көндә өр-яңа мәктәп бар. Ул 2010 елда салынды. Әле бүгенге көндә ул 9 еллык мәктәп, анда 50-гә якын бала укый. Мәктәпнең үзенең автобусы бар, балаларны именно ике авылдан, Кандракүл авылынан һәм Кандракүл авылларынан җыеп укырга йөртәләр. Кандракүл авылында яшәү күптәрнең хыялы. Ожмакка тиңтәяктә хатта авыл кешеләре йирле була алмай. Шуга ла ата-әсәләрнең йорттары, баксалары биләмәһен бүлеп, яшьтәрнең йорт төзүе бында гадәти күренеш. Бөрьян егете Әлфир менән Кандракүл авылы һылыуы Сулпан үз бәхетен ошо авылда тапкан. Гомумән әйткәндә, авылда тоже эшләр бар инде, эштәйм дигән кешегә эш күп. Бергәләр менә Туймазы, Октябрьский тоже якын битендә, Уфа тоже якын. Тормышка еңел караган ир-ат менән тормыш корып булмый да, һәм эшкә ныклы, ышаныслы балаларды ярата, шундый ир-ат булырга тиеш. Шул спорт менән өйдә шул заниматься итәләр, мәктәптә тоже әүдем спорт төрләрен алып баралар менән укытучыларны дәр сакырып эштәтеп ярыштырга алып йөриләр. Баштан алып шушы өйдә калды бит инде, үз колы менән бер яндан агас алып кайтып. Шуннан Здесь нужно найти. ул маллар тоторга ярата. Дингә утыргандар дип шул кәләш шул дин ягына нәткә шул балаларны да шулай өйрәтһәм, минем үземдән бурыс төшертү идем. Улыбыз кул астына инә башланы. Аның менән икесе бергә бесән әзерләйләр. Подойдет. А что ты? Барлык эшкәләр шул атаһы менән бергә йөриләр. Тормыштың яме балалардыр дип уйлайм. Уларның уңыштары булса, без дә куанабыз. Безнең яктарда һәр ир-егет балта астаһы. Кандан киләләр инде. Бала сактан был һөнәргә якынлык тойдым. Йортымда эстән дә, тыштан да үдем теләгәнсә агастан эшләнем. Минең өй башкалардан аерылып тора. Нисек кенә булмаһын, безгә авыл тормышы якынрак. Кандракүлдә балалар баксаһы мәктәп булгас, авылда рәхәтләнеп яшәргә була ди ишле балалар атаһы Әлфир Валитов. Дөнья көтәргә кирәк, балалар үстерергә кирәк. Балалар яңгы яшәден. Нин күрмәйм менә яңгы нисек яшәргә була. Балаларыбыз төрле конкурсларда катнашырга тырышалар. 2, Ислам белән они мәдәният йортында актив катнашалар. Бейергә, йырларга, 1, 2, 3. Сәхнәгә үтәләр. Без карарга барабыз бит инде. Горурланып карайбыз. Шуннан Сәл Ислам шәҗәрә байрамында катнашты былтыр. Они былтыр Фәзинә Марат кызы менән Ишембайга бардык, республика күләмендә Урал Батыр эпосын һөйләргә. Борон-борондан кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә корыер, барлыгын һич кем белмәгән. 4 ягын диңгез ураткан, булган тик бер урын. Музыкаль мәктәпләргә укырга бирергә ниятебез бар. Бал менән шөгыльләнү шу киләсәктә минең хыялым. Мин үземнең балаларымды әкиятләр менән тәрбияләйм. Туган телгә, моңга, халкыңа һөю мәктәптә түгел, ә иң беренче гаиләлә һалына. Улар ата-әсәйнең акылына, зиһен тәрәнлегенә бәйле. Шуга ла был йортта балаларның береһе туган телендә шигырь ятлай, икенчеһе шәҗәрә өйрәнә. Илһам сыганактарын корытмай, ян йылыһын йөрәктән йөрәккә өләшеп яшәй. Үйләр салына, авыл бетерлек түгел. Авылда үйләр безнең монда 250-гә якын шәхси хуҗалык бар. Бүген көндә
яшьләргә урын бүлү буенча тоже эш алып барыла. Күбрәк нефтяникларга вакыты белән йөриләр. Западный Сибирь ягыннан илебезгә нефт тау да ярдәм итәләр. Анда әйбәт акча зарабатып итәләр, семьяны содержать итәргә уңайлы. Күп кенә яшьләр магазиннар ачтылар. Эшкуарлар безнең бар, үзебезнең эшкуарлар бер егетебез үсемчелек белән шөгыльләнә, растениеводство шөгыльләнә. Бер егетебез малчылык белән шөгыльләнә. Сарыклар үстә, атлар үстә. Менә алда көндән планнары кымыз ясау буенча да планнары бар. Алла берсә мен үләйем алар эшләре барып чыгар дип, менә әле берсен кертеп барабыз. Программага кирип бара, тоже теге яшь фермер дигән программага Алла берсә ул да килеп чыкса, кешегә бит инде ул файда. Бүген яшелсә үстерүсене һөнәр дип билгеләп булмайдыр. Ул йөрәк кушуы буенча башкарылган хезмәт. Фермер ул максатлы кеше. Халыкты авыл хуҗалыгы ризыктары белән тәэмин итеп, көн һайын авыр эш алып барусы. 97 гектар жер бар безнең менә шул кәбестәне тотабыз инде бер 12-13 гектар, бер 2 гектар кишер, 2 гектар шөгендер. Жер 97 гектар калганда ашлык була инде. Нигә ашлык? Потому что кәбестәне ел сайын алыштырып торабыз, яңа урынга тотабыз, яңа җиргә тотабыз. Удары белән основном маташмайбыз инде, химия белән дә бик эшләмәйбез, основном кул белән эшләйбез. Кәтмән, хатын кызлар кәтмәнне. Март аенда уже безнең эш башлана, теплицада. Теплицаны яга башлыйбыз, пленкалар ябабыз, җылытабыз, утыртабыз, саженцы, семена утыртабыз. Анда почти бер айлап үсә, артыгы белән 30-35 көн үсә. Шуннан соң чыгарабыз басуга инде май башларында, майның береннән бер 20-ләрдән хәтлем басуга чыгарабыз. Аннан соң инде шул тәрбияләп, әйбәтләп үстерәбез. Су сибеп, нитеп шул бер сентябрь, июльләрдә уже безнең уборка башлана инде. Ранний, средний кәбестә, средний, поздний, на хранение бөтен кәбестә, бөтен төрле сортлары бар. Октябрьнең азагына хәтлем, октябрьнең азагында уже эшне бетерәбез. Кандракүл авылы фермерының төп сифаты хезмәт һөйсәнлек, тырышлык, ер кешеһенә хас зирәклек. Эш юк, акса итмәй, һава торышы насар дип, кул һелтәп куйгандарды уңышлылар сафында осратмаҫһың. Заманга яраклашып, гөрләтеп дөнья көтү өчен хумдарды туган төягендә лә тир түгеп табалар. 8 кешедән 10 кешегә хәтем шәйләр инде. Көз көне гомумән зур уборка вакытында анда бер 15-20 кешегә дә җыела. Быелгы белән алганда 1000 сум көненә түләйбез инде. Яз көне шул 6 кеше белән башлайбыз. Утыртканда безнең тракторда утабыз, трактор белән 4 кеше утырта, артан 2 кеше шунда карап, тигезләп, шунда подсаживать итеп бара инде. Шул уборкага уже кеше күбәя инде. Июльләрдә уже ранний китә, средний китә. Шул кәбестәне кернәп үзебезнең газылга төяп, сетка белән туймазга илтәбез, туймаз фуртка. Абзар Муслимович инде, потом Бәләбегә илтәбез тоже туймаз фуртка ашаган. Ни бар? Тоже склад инде. Тоже школьное питание. Куркып торасы юк инде. Шәлә кирәк. Илнур Султанов кеүек йөнсөлдәре юнын тапһа, был кыек астында яшәүчеләрнең талымһыз кулдары матурлык тудыра. Улар осталыктарын буындан буынга тарата. Кызлар белән бергә утырып, менә шушы чигүләргә өйрәндек, бербездән-бербез калмаска тырышып. Моның астында мишкабины тегеп, менә шушындый узор чыкканы китапта, шул узорны алып, үзебез төсенчә сөйләп, менә мин башта үзем эшләдем. Ondan oraya başlaгач күп зур бит инде. Кызым битереп куйды. Бәләкидән инәки белән уйык башлар бәйләп, шигүләр шигеп, өйрәнеп, шулар белән үстек. Согына минем 4 бала. 4 балага элек магазинда әйбер җугые, колготкалар да бәйләдек, штаннар да бәйләдек, шиктек тә, бизәдек тә, бөтенесен эшләдек. Шуны белән осталык дип әйтәм инде, осталык түгел инде ул. Но вынужденный дип әйтергә кирәк. Шуны белән без бәйләдек, тектек. Хәзер менә пенсияга чыккач, фольклорный ансамбльдә җөрибез. Менә без үзебезне осталык белән менә күлмәкләр тегәбез, түшлекләр үзебез ясайбыз. Менә буны бөтенебез үзебез күлмәкне кистерәбез дә, бөтенебез группа белән барып шунда тегеп, шигеп, бәйләп утырабыз. Чыбылдыга кирәк ул вакытта полотенцелар тостымал дип инде без тостымаллар башларын шигеп
Uşana çilterler beylep, terzelerine çilter beylep, terzelege mındı çilterler çoğuyu, ilgari özümüz kolu bile beylep, üzümüzden girlerini üzümüz edirlep. Kiyevlerge pirşatkalar beylep, kul yoluklar çekip, kulmağın bana şu yerlerden kulmaklarına çiğükler çekip şuraytıp bardak, kiyevge baranda da. Ana şundan kaldı indi olur. Bizim şuradaki yaşlarının borsu da çiğüğünü çıktı, beylemin beyledi, borsunu da işledi. Өләсәһе менән әсәһе туҡыма ептәрҙән матурлыҡ тыуҙырһа, Рамадан атлы егет Ҡандракүл ауылының урман ҡырҙарында йөрөргә ярата. Шул саҡта ҡулына эләккән һәр ағас ботағын нимәгәлер оҡшатып, юнып, төрлө һындар эшләргә ғәҙәтләнеп китә. Мин 3-нче буын осталары белек чактан 7-нче класстан башладым кул эше белән булышып, түгәрәккә йөреп. Бөтен эш шуннан китте. Туган көннәргә, бәйрәмнәргә бүләк итеп эшләр китте минем эшләнеп. Менә бу шкатулка әниемнең туган көненә беренче эшем булды. Бу шкатулкага заготовка, мондай куна такталары, бу да куна тактасы. Кем дигәндә 1-2 көн эш бара. Аннары чистартып, шкүритеп, лаккап буяп эшлибез. Урманның үзенең эшләре була. Менә бу органайзер килеп чыкты урманның кап үсеп җителмәгән ботактан. Аны тегендә дә урманның үзенең матурлыгы. Йәйгәһен буш вакыт табуы авыр. Ә бына кыштың оҙон кистәрендә кинәнеп эшләйем. Хеҙмәтемнең һөҙөмтәһен күрү күңелгә дәрт бирә. Эшләгән һайын эшләге килә ти Рамадан Галиуллин. Тормошыбыҙ сәблеләр менән матур. Авылда бүгінгі күндә өр-яңа мәктәп бар, ул 2010 елда салынды. Әле бүгінгі күндә ул 9 еллык мәктәп, анда 50-гә якын бала укый. Мәктәпнең үзенең автобусы бар, балаларны именно 2 авылдан, Ҡандракүл авылынан һәм Ҡандракүл авылларынан җыеп укырга йөртәләр. Ҡандракүл авылында мәдәниәт йорты бар. Ҡандракүлдә клуб уттары бер ҡасан да һүнмәй. Ауыл кешеләре өсөн мәдәниәт йорты, театрда, филармонияла. Уның артистлары ла ошо ергә ирегеп эшләй, йәшәй, ижад итә. Йырларга, биергә яратан кешеләр яшәйҙәр. Менә безнең мәдәниәт йорты шуның өсөн эшләп килә. Төрлө төркемдәр йөрөп тора, балалар йөрөйҙәр, өлкәндәр йөрөйҙәр, эштәр алып барыла. Һәм инде мәктәп белән берлектә лә эш алып барыла. Балаларга ла шушы авылдагы булган борынгы ғөрөф-гадәттәрҙе нисек итеп халыҡтар йыйынгандар, төрлө ырыуҙар йыйылып бит инде бында элек үткәрелгән булган байрамдар. Ошо байрамдарҙы балаларга ла еткереп, шуларҙы тергеҙеү эшендә алып барыла. Без инде шушы 6 ел дәүренә бик күп гран-прилар алдык. Район үзәгендә күп конкурсларда катнашабыз. Шул кадәр бергә матур иттереп чыгышлар ясыйбыз. Сценарийларны һәм дә йырларны бөтенебездә бергәләп әңгәмәләшеп барлыйбыз һәм дә инде моны тормышка ашырырга көндәлектә шушылай җыелышып, клуб үзәгендә инде очрашабыз. Клубта утта сүнгәне юк дип әйтсәк була инде. Менә кызлар үзләренең инициативасы белән менә шулай итеп һәр көнне репетициялар сорап, һәр көнне шушында йыелышабыз, бәйләмнәр бәйләйбез, һәрберебез. Менә инде бүгенге көнгә килгәндә инде әйтәсем килә, безнең үзебезнең күлмәкләр менә һәрбер кызларыбыз үзләре тиктереп, шушы түштәге матур һәрберсендә үзенчә менә үзләре тиктергәннәр. Тылсым фольклор коллективында, балалар бакчасында эшләүче апалар бар. Мәктәп бусагасында эшләп йөргән апаларыбыз бар. Йорт хуҗабикәләре һәм дә инде өлкән буын апаларыбыз, пенсия яшендәге апаларыбыз да шулкая күркәм итеп, бергәләшеп, аралашып йөрибез. Шуны әйтеп үтәсем дә килә инде. Менә еракта яшәгән безнең авылдашларыбыз авылыбызга кайтып, безнең күрсәткән чыгышларыбызны карап, шул кадәр рәхмәт сүзләре әйтеп инде күңелләре булып китәләр. Авылыбызда яшьтәр калалар. Яшьтәргә лә, димәк, эш булыр алдагы көндә дип өметләнәбез инде.
Кандракүл авылының мәдәни тормышы күңелле лә, фәһемле лә. Сәхнә тормышынан тыш, клуб фойеһында онытылмаслык очрашулар, мавыктыргыс күргәзмәләр оештырыла. Музей мөеш астык, шулай итеп авыллардан йыелган һәрбер комарткылы әйберләр йыеп, ошо авылдагы халыкка күрһәтеп барабыз. Һәм менә яңгы стильдә эшләнгән әйберләрдән итәбез. Борынгы заманда менә ошолай бету авылларда хаклаганнар. Ошо бету ни өчен дигәннәр? Яман теге шайтаннар килмәһен өчен, шуның өчен өйнең ишек башларына элгәннәр, шушы хаклап торган өйдә бите бәла казалардан именлек теләп торганнар. Былкыт дип атала, таш халу 41 ташты яйганнар да, һәр кешенең үзенең малы югалганмы, кирәкле әйберләр булганмы, шуга таш халганнар, нукыт дип атала. Нукыт халганнар менә электән безнең Башкорт халкы, ошында яшәгән халыклар, инәйләр, өләсәйләр нокыт халып, һәрбер кешенең киләсәген әйтеп тә биргәннәр инде, шул таш халганнар. Туйлар күп үткәрәбез, йолалар үткәргән вакытта кыз менән егеттең ягынан дуслары ошындай дип сыбылдырык менән ябып сыгарганнар. Менә буны кыздың сыбылдырыгы дип атала. Кызыл яулык, кызыл төстәге бидәгесләр менән сыгарганнар. Егеттең дуслары инде яшел төстә булган, иман китерһен, нур китерһен дигәнне аңлаткан менә. Ошо айтып, ике яшь йөрәкте бер-беренә кавышкан вакытта баш осларынан дуслары ябып сыгарганнар. Кандракүл авылы мәктәбе белем һәм тәрбия бирүдән тыш төрле юнәлештә максатлы эш алып бара. Зур авыл, урамдары киң авыл, безнең якта бабам көйдә, ана шулай үтә ул. Барлык шартлар төзелгән, әти-әниләр белән берлектә күп чаралар үткәрелә. Безнең мәктәп укучыларыбыз максатчан, белемгә ынтылышлы, спорт сөючән, уку алдынгылары. Һәр чараларда актив, экологик чараларда да актив катнашалар. Туган табигатыбызны саклауда үзләренең өлешләрен кертәләр. Киләчәктә инде балаларга дөрес тәрбия биреп, заманга лаек булып яшәргә дип максат куйдык. Алдык, салдык, тарттык, җибәрдек. Аңлашылды? Аңлату эшләрен без бөтен районлап йөрибез, ә инде Кандракүл районына без бик теләп киләбез. Кандракүл безнең бит иң Туймазы районының иң матур достопримечательности дип әйтик. Һәм менә шушы эшләр бик кирәк дип саныйм. Чөнки аеруча менә соңгы вакытларда халык бик нык кызыксына, тарихы белән кызыксына, үз язмышы белән кызыксына, шәҗәрә белән, юлалар белән, аннары менә безнең тарихи әйберләр җыябыз бит инде, шуның экспонатлар, бөтенесе белән кызыксыналар. Шуңа без инде менә бүген без укучылык дәресләрен, осталык дәресләрен үткәрдек. Шул уңайдан бераз тарихны да сөйләдек. Безнең башкорт традицион башкорт җәянең бүтән җәйләрдән нәрсә белән аерылып торганын шуны аңлаттык. Һәм бу менә шушы аңлатулар балаларда ватанпәрвәр хисләрен уятып, аларга патриотик тәрбия бирә. Һәм бу чөнки һәрбер җәмгыятьнең өмете аның балаларында. Иман йорты, авыл кыты. Пандемия осырында ла Зарифулла мәсете ишектәрен япманы. Халык араһында аңлату эшен алып барды. Яхшылыкка, яктылыкка өндәне. Киләсәккә ышаныс өстәне. Мына җомга намазларына киләләр. Дини бәйрәмнәрне үткәрәбез барысында, Корбан гаетен, Ураза гаетен, җомгалар, Мәүлид бәйрәмнәрен үткәрәбез. Кайсы чагында мәчетебез шулай тулы була, Аллага шөкер. Без инде риза, нык рәхмәтлебез менә шушы мәчетне салган, менә яшьлек магазинының хуҗаларына. Аяк авыл дип әйтеп бит инде йөрибез. Әлхәмдүлилләh, элекке кебек түгел хәзер. Үрмәкәй түбәһенә караган канлы асабалар төбәге дигән төшенсә, Кандракүл авылында туып тамыр ныгыткан кешеләр өчен үтәлә кадерле. Төяктә матур йорттар калкып сыга. Кешеләр зауыклы итеп дөнья көтәргә тырыша. Ил исендә дан, ил тышында хан алган кешеләре менән дә горурлана был авыл халкы. Иң мөһиме, бында милли әдәп көсле, рух какшамаган.
Бу Руташы Хандракөл авылының моны Хандракөл авыл халкы үзләре ясап, монда инде безнең район абый, Багаутин район абыйның тырышлыгы буенча Фасим абый менә шундый кешеләр бар. Безнең тарихчылар бар монда, краевед тарихчылар, алар монда туып үскәннәр. Алар бу урманның, бу төбәкнең бөтен ташына хәтле беләләр. Ир егет агач утыртырга тиеш. Шуннан соң малай үстергә тиеш. Шуннан соң йорт салырга тиеш. Бу русчалап әйткәнчә анда миссия була инде. Кешенең җиргә килгән чагындагы эшләү, яшәү мәгънәсе дигәннән ата шул беткәчтен инде кеше закат белән, благотворительность белән яшәргә тиеш. Шуңа инде минем музеем бушка, бөтен кешегә дә бушка. Минем эшләгән эшем халыкка ярдәм итсен, халыкны воспитывать итәргә, яшьләрне воспитывать итәргә, алга карашлары булсын. Историяларын, тарихларын унутмасыннар, шунда гына алдагы буынның күз карашы ачык булачак.